Аның җырларын беренче аккордларыннан танып була. Ә сәхнәгә чыккач инде хәрәкәте, аның харизмасы, эчке халәте турында үзеннән үзе сөйләп тора. Бездә кунакта популяр автор башкаручы Илнат Фәрхуллин бүген. Сәлам, Илнат. Хәерле көннәр. Бик шатмын сине күрергә бүген үзебездә. Ничек хәлләр, инде гастрольләр бетеп бара дип аңлыйммы? Нәрсә белән шөгыльләнәсең? Гастрольләр, үзебезнең гастрольләрне туктаттык быелгы сезонга. Кайтып кердек тагын. Ширләп, бер ай ятканнан соң менә сезгә килдем. Хәзер инде икенче сезонга әзерләнәбез, сентябрь аеннан икенче концерт программасы әзерлибез. Җырлар инде әзерләнеп бетте диярлек. Программасында һәм биюче егетләр бик зур проблема. Ике биюче егет кирәк, инде бер ай эзлим, таба алмыйм. Юк. Берсен дә эшлисе килми. Элек безгә берәр җырчы, танылган җырчы, безгә клавишник кирәк. Безгә шушында ике җырчы егет кирәк. Ике җыр белән, өч җыр белән. Biz şovadırıq, qoş ayaqlab. Bizim tapşırınışıqdır, bik seyirlik başlandı. Про кульминация гадәттә уртадарак булырга тиеш иде. Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың хәзер менә шундый яшәү рәвешен? Кызларның егетләре ирләре җибәрмәйдер инде гастрольгә. Ирләр булмаса, егетләре каршы килергә мөмкин. Шулай бит инде. Әле кияүгә чыкмаган, инде каршылык. Дальше ничек яшәргә соң? Үз фикереңне, үзеңнең яраткан эшеңә син бара алмыйсың икән, биюче булып тугансың, биюне бетергәнсең, 5 ел укыгансың әйме. Егет җибәрмәеп идиотрга кирәкме хәзер? Шул ук Алабуга көллиятын алсак, яшьләргә турын урын кирәк Казанда. Бүген көндә турын уру теге квартира сыймайтырга бик кыйммәт. Шуңа күрә күбесе курка килергә, рисковать итәргә. Ну сәнгать кешесе рисковать итәргә тиештер инде ул. Ничектер? Башкача ничек? Башкача ничек? Мин биюне бетердем, мин биюче яисә мин җырчы дип диванда сериал карап ятып кына булмый бит әле ул. Булмыйча. Син бит үзең дә менә шул ансамбльләрдән үсеп чыккан име? Заманында кыюлык җитеп, сольный эшләргә киткән, курыкмыйча, төркемнәрдән киткән. Ялкын журналында күрдем Айдар Фәйзрахмановның ансамблен. Һәм абыйга әйткән, мин монда эшлисем килә. Ул ансамбльне күрүгә тигәндә ниләр белән, җәйләр белән, думбралар белән вакытта беренче составлар дип әйтергә кирәк инде әйме. Менә бит шулай хыялланып торгач, шул эшләргә туры килде 5 елга якын. Аннан соң кергәннән инде. Нәһә сольный проектка да итәргә кирәк. 3 ел булды. Һәм бу 3 елда әйбәте беләсеңме нәрсә? Кайбер кеше 10-15 ел иҗат итә, матур җырлары күп иҗат итә, ләкин менә хит бирә алмый. Синең миңа калса инде хитларың бар. Бәлки ул менә син теләгәнчә үк көчле дә түгелдер, ва бәлки син канәгатьсеңдер. Менә шул хит булдымы алар? Сөйләле. Һәр медальнең ике ягы бар дип сөйләр бит инде. Әлегә үземнең сәнгать өчен теге сольный ни өчен бер кеше дә белми нәрсә ашамый иткәнне. Әлбәттә. Һәм нәрсә югалтканны. Әйтәләр бит, әгәр дә бу кешене якыннанрак беләсең килсә, аның ботинкасын киеп йөреп кара. Ул йөргән сукмаклардан, ул йөргән юллардан. Мин әйтмим, менә минеке генә шулай килеп чыкты. Ул ничек язылган шулай? Ул синеке дәгән. Мин әйтмим, иҗат кешесенең бөтенесенкенә тормыш юлы җиңел дип әйтеп булмый. Әгәр дә тормыш юлы яхшы булса, ул иҗат кешесе була да алмасы. Чөнки иҗат кешесе булыр өчен, бу әлбәттә минем фикерем, кеше нәрсәләр аша бик күп әйберләр аша үтәргә тиештер. Ул дөньяны менә визуализация, гади кеше булай гына күрсә, иҗат кешесе ул тормышның эченә бөтен кирип, төшеп дно дип әйтәләр бит инде, әйме? Гафу итегез, конечно. Менә шуларны тотып карамыйча, ул үз юлын таба алмас дип уйлыйм. Шушы юлларны үтә алган кеше генә иҗат кешесе булалар дип уйлыйм. Һәм иҗатта бит бик күп шулай сукмаклар анда тигез түгел.
Киртәләр дә бик күп анда. Бик күп. Бик күп киртәләр, шуңа күрә әлеге киртәләрне җиңеп чыгар өчен шушы тормыштагы тәҗрибә сиңа ярдәм итәчәк. Син тегендә батып калмассың икән, димәк, бу киртәләр синең өчен инде тормышта җиңелрәк була. Андый куркыныч түгел. Әйе. Синең интуицияң бик көчле бугаймы? Син менә шул тәмле җырларны, тамашачы күңеленә барып җитә алырдай җырларны бик тиз язасың кебек инде безгә читтән карап торганда, үзеңә бәлки алай түгелдер дә, мин беләм, кайсы берләре анда синең бик авыр вакытларда языла, кайсыдыр бик тормышның шундый 7нче катында булган вакытларда языла. Кая мин җыр языйм әле дип килеп утырып, пианино каршысына яисә гитара алып алай җыр язган. Бик сирәк языла. Һәр башыңа килгән әйберне чыгара башласаң, ул бит шулай дөрес, ул беренчедән чыгым, икенчедән тормыш яңгырага кирәк. Бүгенге көндә җырчылар да бик күп. Аннары сәхнәгә чыгып кына ул яздырган җырын җырлап басып торып кына шулай булмый бит. Хәзер эшкерсезлек дигән әйберне халык бик яхшы аңлый. Күп кеше мине дурак дип карый инде, сәхнәгә чыгып, ни эшли инде бу дип. Кемдер аңлап бетермәшләр, шулай ба? Мине дә бөтен соңлап бетерми. Но әгәр дә ул арендага түләнгән икән ул сәхнә, сез бит килеп утыргансыз Илнат Фархолин концертына. Аренда түләнгән, ятып җырлыйм ни. Күңелемнең Утырып җырлыйм диеме? Күңел ничек куша? Куша шулай. Әйе. Шулай эшләргә тырышам дип әйтәс, килә инде. Шул гына. Һәм халык аны аңлый. Күрә белә хәзер. Инде бию хәрәкәтләре, ансында мин теге группа белән, команда белән определенный проигрышларда бейсең бит инде. Әлбәттә куелган. Ну, үзем өчен җавап бирә алмыйм. Дальше ничек хәрәкәтләнгәнемдә куя алып китер бу музыка мине. Но мин үзем тамашачымны бик яратам. Социаль челтәрнекендә аермыйм, концерттагыларын дагы мин аларны бик яратам. Алар белән гел мин аралашып торам. Директта мин үзем утырам, ВКонтактеда, челтәрләрдә җавап бирәм. Тамашачы нәрсә яза? Алар... Синең усал тамашачың юк кебек. Алар бар, мин әйтә алмыйм, ул теге башка аккаунт төзеп, башка берәр артист язып утыра кебек. Бик мөмкин. Үзем теге кемнәр мин яратып бетермәйме. Но аны кешеләр сирәк, бәлкем нәрсәдәндер ушап бетмидер. Но бәлкем аның ул көне кәефе булмагандыр. Шулай бит инде. Бәлкем нервный срывтыр, арыгандыр. Ну язасы килгән, ну просто минләгәргә мөмкин. Шулай бит инде. Мин яхшы кабул итәм. Берсенә дә рәнҗегәнем дә юк, үпкәләгәнем дә юк. Яра, әгәр дә халык язган икән, ул бит аның фикре. Син нәрсәгә безгә тагы халыкка эшләргә? Әгәр дә без төрле фикерне кабул итә белмибез икән, күтәрә алмыйбыз икән, ташла иҗат эшеңне башка әйбер белән шөгыльлән. Тыныч кына. Хәзер мин, инде башкача булмый бит инде. Рубрикалар бар минем төрле. Мин ашарга пешерергә яратам. Шуны да сырга теләгән инде. Ул элек бит без инде сине ничектер бик иҗади кеше дип беләдек. Син халыкка якынайып, халыкчанланып анда ашарга пешерәсең. Ул якынай түгел, мин бәләкәйдән пешерәм. Пешерәсең? Әйе, без мин аны төшергән булмады. Уйнап кына төшереп куйганым, шундый ажиотаж китте дигән. Аңа да менә ул рубрика вакытында бәйләнешләр бар. Кухня шулай ук ул иҗат. Татарская кухня балак. Нежная рыбка. Бәлеш икән ул, әйме? Сез аны үзегез теләгәнчә пешерәсез. Сезгә ничек ошый? Кемгәдер әнис белән ошый, кемгәдер әнисез ошый, әйме? Булай әйтәм. Әйе. Менә мин әнис салам. Сез аны яратмассыз кисез. Но аны язарга кирәк түгел бит. Мин әнис яратмыйм. Нәрсәгә әнис салдыгыз инде? Допустим, бөтен бәлешне испортили. Үзегез генә кичерегез дә бу хисләрне, әйме? Әйе.
Әлеге мезгилләрдә тапшыруыбызның генераль партнерын искә алсакта урынлы булыр. Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Күз күремен дәвалау бары тик 12990 сумга. Һәм бик күп канәгать калган пациентлар. Омикрон клиникасы Казанда, Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Соңгы вакытта синең инде ах итеп яраткан тамашачың борчылгандыр гына түгел, шул ук вакытта хейт дип тә әйтүчеләр булды, пиар дип тә синең пешүең. Нәрсә булды бүген? Әнигә кайттым да. Мунча кердем, прям кипятокка. Сейчас кулеш. Куллар. Ике атна вакыт бар Зеленодольская хәтле. Чиктерлеп чыгарга. Скорее всего, пока метлеше, да? Я думаю, Питерлер Казанга. Шидап булмый. 4 укол казалар алмай. Не чувствую укол. Вот шундай хәлләр булды. Нәрсә? Исерек дип әйт чыгардылар. Исерек дип чыгардылар. Шулай чыгардылар. Мин бит Саба районында Мамалай дигән авылдан. Мин малаемны алып кайтырга дип кайттым да кире китәргә тиеш. Китер алдыннан әйтәм, мунча яктым, мунчага кирип чыгыз инде. Кирип киттем дә, вот чыгып булмады инде. Чыктым башка җиргә ибердә. Анда чыгардылар инде шул безнең яклар күрше тирә авыллар. Дуплисерк булган икән мунчада. Үзебезнең кешеләр. Мин шулай каларга рәнҗимим. Ул сүзләр миңа килеп ирешә бит инде. Аны ишеттерәләр, кем әйткәндә генә әйтәләр име. Мин бергә генә ни өчен менә шулай тормыш менә настолько үзгәрде. Элек бит анда әйберләр бик юк иде. Менә бәлки вакыттан чагыштырам даган кешелек сыйфатлары эме бер-беренә карата отношенияны элек ишектә бикләмидер, хәзер ишек бикләнә, капка бикләнә. Бакча артларында ишектер бикләнә. Шундый заманада. Ул тазик на перепутал. Тазикта кайнап торадыр ул гүбердәп кипяток инде. Мунчаны әйбәт якканы шабынырга дип. Мин дөрес тазикны алмам, үстемә куйдым. Ярый баштан куймадым инде. Мин шул Теләшеге алып киттеләр. Теләшедәге мин шак каттым Теләше больницасына. Район җирендә хәзер шундый профессионально умия гына түгел, теге җырчы булганга гына үз районның кешесе дип әйтергә мөмкиннәр. Мин яткан күрше палаталардан шундый мин ашаган ризык, алар ашаган шул ризыкны ашадым. Шундый ук әйбер отношения, уколлар, ниләр, процедуралар бик көчле. Мин әйттеләр, ой, ярты елга оныт гастрольне. Чөнки нормально пештем мин. 10 көн. 3нче стадиясе дип әйтләсәң. Анда 2 һәм 3 бар. 10 көн. 10 көн эчендә халаттан итектән чыгып киттем. Мөгәвәрә. И калган 5 көнне өйдә итеп биттем дә бөтен майзлар белән Зеленодольскида 14 декабрьдә концерт куйдым. 1 декабрьдә кич белән кирип яттым больница, 14 декабрьдә Яшел Үзәндә концерт куйдым. Синең терелү теләгең шул кадәр көчле идеме? Концертларны үзең теләге? Мин 2 көн өйдә ятам икән бетте. Депрессия. Борчыла башлыйсың? Борчылам дип үземне кая куярга белмим. Теге эшләнмәгән кебек, бу әйбер эшләнмәгән кебек, кайдыр соңга калам кебек. Әле сентябрьгә ярты ел вакыт бар. Инде костюмнар, яңа программа, өйдә психолог берем, җитешмибез дип. Син алдан чабасың инде. Бу нормаль әйбер түгелдер инде ул. Мин белән биклешеп тә бетмим. Но алдан эшләп куйсам әйберне, минем күңел тыныч. Тынычрак торасың.
менә шул язылган җырлар арасында иң уңышлысы дип кайсын саныйсың? Үзем язган җырлар арасындамы? Или минем репертуарда? Репертуарыңдагы җырлар. Башта үзең турында. Яшел язым дип уйлыйм, Аксериннәр, Яшел язым, Сары розалар. Ну, кайсыңын алсаң да, алар ничектер барса халыкка керде. Үтмә гомер, Сары розалар, Яшел язым. Акладылар синең өметләреңне. Аксериннәр, әйе. Яңа җырым исемдә, шулай мин үземә нык ошый. Халыктагын яхшына кабул итеп килә кебек. Мин күбәләкне әйтерсең дип уйлаган. Күбәләк мин язган җыр түгел. Ул бит Таһир Асылгәрәй. Асылгәрәйнең Без аның белән килешү төзеп, мин 5 елга алдым аны үземә. Син Таһир Асылгәрәйнең хәзер хәлләрен белмисеңме? Без узаян кайчан күрештек? Без көз көне микән? Ул бит киткән иде Сфага ялышмасам. Ул кайтты бит инде. Кайтты. Исән сау? Яра, бик яхшы. Кайтты ул көз көне дип беләм. Җыязагында узаян. Ләкин синең башкаруда күбәләк гомумән башка төрле. Ну, шулайдыр инде Таһир абыян ничә ел элек, 10 еллап бит инде элек язган җыры. Аның башка күзлеге әйтергә кирәк. Ул ничек күрә шулай эшләде. Минем башкача. Син инде яңа сулыш. Син инде трендларны, бөтен моментларны истә тотып яздыңмы? Әллә күңел хәләте? Юк, ул күңел хәләте. Бернди трендларын да караган юк. Бернди мода артыннан да чапкан юк, әйме. Аннан соң вот создал тренд. Күбәләк мотивын син махсус эшләмәдеңме? Ул шулай килеп чыкты ул җырлаганда. Шулаймы? Китте. Хәзер сәлам милләт нишкәләр дип исемләшмиләр. Күбәләк. Рәхәт бит инде артистка. Димәк, син. Рәхәт инде, туйдырырак конечно. Күңелең рәхәтлән. Соңгы арада мин белмей калган яңалыклар дигәндә мин нәрсәне истә тоткан идем. Андый-мондый отказанган дигән исемнәр алып куймадыңмы әле син? Спорный срок бит ул отказанган артистка. Югыйсә 5 ел филармония, 7 елга якын башка төркемдә дип әйтергә кирәк инде. Хәзер 3 ел артык була сольный проектка. Россия генә түгел, бөтен дөньяны әйләндек. Шул 2009 елда филармониягә кергәнек, бөтен дөньяны. Һәм ул булган точкаларда 5-6 тапкыр булырга туры килде. Но ул исемгә шулай ук мин теге чипительне карыйм инде. Ярыймы син сорап бирсәм? Ярый, биреп кара. Аны артист кайчан алырга тиеш? 10 көн Казанны җыйган очракта манда Уфа, 10 көн Казан, 10 көн Чаллы, 5-6 көн менә шундый вакытта бирелергә тиешме отказанган яисә ул бирелергә тиешме инде халык җыя башлаганда. Ну, Казанда да бөтен Россия буенча йөри, Урал, Сибир, гастрольләр белән йөри, халык яхшы гына җыя. Или шул вакытта бирергә тиешме? Или пик популярностьта бирергә тиешме? Беләсеңме, миңа калса ничек, мин гомумән менә артист кемнең нәрсә бит инде, артистлар турында гына әйтмим, журналистлар турында да әйтәм. Менә хәзер бүген эшли башлады икән, аның нәрсәдер инде килеп чыга башлады икән, аны күрә башладылар икән, шул вакытта бирергә кирәк. Кызганмаска кирәк аны, чөнки ул бит үзенә күрә бер ныклык, эчке ныклык, мотивация. Әлбәттә, яңадан тирәнрәк итеп эшлисе килә. Үз-үзеңә ышанычың арта. Ә бит иҗат кешеләре алар кирәкмәгәнгә дә казына кайвакыт үзләрендә. Әйме, үз-үзебезне ашый торган гадәтебез бар безнең шулай ук. Шуңа күрә мин менә бер кайчан да күпсен, әгәр дә мин ишетәм икән берәр җырчыга биргәннәрен, я булмаса анда башка профессия кешесенә биргәннәрен, мин киресенчә шатланам. Әйбәт булган, бик әйбәт булган, бу бит стимул. Юк, дөрес ансая. Менә хәзер профессионал сәхнәдә 15 елдан артык. 15 елдан артык. Әгәр дә тамашачы, әгәр дә безнең кешеләр тиеш дип әйтә икән, әгәр дә миңа шалтыратсалар, мисал, шул көнне шалтыратачакмын. Миңа биргә җыеналар гаиләләр дип. Яхшы. Указ чыккан ахыры Лилия дип. Юк, дөресен әйткәндә, аның артыннан бик теге уйлаганым да юк, куганым да юк. Үземнең юлым бар, команда бар.
икереңе тамашачы белән эшләп киләбез, концертларыбызны бирәбез. Татарстан, Башкортстан, Урал, Себер әйтергә кирәк. Шуңа күрә киләсе көннәрдә графикны зурайтып, башка яктагы региондагы тамашачылар белән күренергә, күрешергә насыйп итсен. Минем өчен иң мөһиме тамашачылар килүе. Бәяне алар бирер. Я синең карыйлар инде, я карамыйлар. Анда критерий бер генә. Я кирәк, я юк. Менә шул тамашачының килү-килмәвен шулай ук артисттан тора бит әле ул. Бик күп момент артисттан тора. Ул туктаусыз. Ул әле менә бер-ике хит иҗат иттең дә, шуның эйфориясында исереп йөрсәң, шулай ук аз гомер, кыска гомерләйе. Беренче чиратта тырышлыктыр дип уйлыйм инде. Үзеңнең стилеңне табырга кирәк. Тапмасаң эзләргә кирәк. Эзләмәсәң сорашырга кирәк. Йөрергә кирәк, күрешергә кирәк, аралашырга кирәк. Аның эчендә бик күп факторлар бар. Бәләкәй генә мелочта синең юлыңны туктатырга мөмкин. Йөрелеп элеккеге 80-нче, 90-нчы елларда кебек клубта тыштан карап, тәрзәдән карап торган замана түгел бит. Мөмкин дә бөртекләп җыябыз бит тамашачыны. Берәм. Шул берәм җыган тамашачыңа ниндидер мәгънәсез әйбер эшләп, син секундта югалтып кыра мөмкинсең. Үзең яраткан эшең белән, үзең сайлаган юл белән, шул стиль белән киләсе көндә барга иҗат итәргә ясың. Һәрберебезгә дә. Сезнең дә журналистларның үзенең һәрберсенең үз стиле. Концерт бетте дә син эшең бетте дигән сүз түгел бит. 2 сәгать ярым концерт, 2 сәгатьтә 20 минут бара концерт. Перерыв юк, миндә беренди махсус кунак юк, беренди Пушкин картасы юк. Чиста касса. Күпме кеше килә, шуның һәр кеше синеке. Концерт бетте дә син киенеп кайтып китә алмыйсың. Син бар команда. Концерт беткәч тә 1 минут утырып торасың да су эчеп, китәсең фотосессиягә. Һәм гастрольләр, ул юл. Монда сәгать 11-дә концерт бетте, сиңа 800 километр барга кирәк рульдә. Бу бит бәхет инде. Бу бәхет мин зарланмыйм. Кемдер хыяллана гына? Кем хыяллана гына? Мин бит зарланмыйм. Авыр моментлар бик күп. Авыр моментлары да бик күп. Шуннан соң кайтасың да инде бер лечиться итәсең. Чөнки йокламыйсың, иммунитетче 3-4 көн йоклап көн сайын. Йокламыйсың, физик халәт арыганнанмы, әллә тынычланып булмыймы концерттан соң? Эмоциональ халәт Эмоциональ халәт 2 сәгатьтән бетә. Бетә? Юлга чыгып китәсең ки 2 сәгатьтән утырта. Шул километражларны исән сау үтәргә ясың, йөреп торгасың. Бу бәхет инде әлбәттә. Бәхет тагын нәрсә Илнат өчен? Бик щепетильный сорау, конечно. Бәхет нәрсә алаймы? Тулы бәхет иҗат кына була алмый бит инде. Юк, 30-дан соң аңлыйсың икән. Бәхет ул сәламәтлек. 30-ның тигән ашыкка шаңсың икән. Әпши итәсең билең ышкына. Аңлыйм сине, бик аңлыйм. Биле проблемалар бик күп булды. Синең түгел. Аз гына бер якта бер форчка, тәрзәче икенче и все. Йөри башлыйсың инде. Шуңа күрә әйтәм, бәхет ул сәламәтлек һәм синең янында торган кеше сине аңлый торган, сине поддерживать торган кеше булсын. Менә ул бәхет. Балалар исәнлеге, туганнар исәнлеге һәм үзеңнең сәламәтлек. Шуннан да зур бәхет юк. Калганына тырышырга һәм эшләргә. Синең янында сине поддерживать итә торган кеше бар дип беләбез инде без хәзер, әйме? Кем әйтте? Кем әйтте ди? Бәйсин бит артист, без беләбез. Син буенча дагы журналистика эскетеге сораулар бирәсең. Без бит инде барыбер да игътибар белән карыйбыз сине. Син бит соңгы артист түгел, эстрадада. Шуңа күрә инде әйтеп буламы, Илнатның шәхси тормышында бар да әйбәт дип. Минем шәхси тормышта бар да әйбәт, Аллаһка шөкер. Но һәр кеше бәхетле булырга хокуклы дип саныйм. Ул 30-да гына түгел, 50-дә, 60-да да, 70-дә дә.
Шуңа күрә гомер буе бит инде син бер үзең яшәргә тиеш түгелсең. Балаларым исән сау, Аллага шөкер. Янындагы кешеләр исән сау, Аллага шөкер. Шуңа күрә барса яхшы булыр дип уйлыйм, Алла бирсәм киләчәктә. Балаларның хәлләре ничек? Алар синең шулай ук бик иҗади дип беләм инде мин. Алар иҗади дагын аңлап булмый, үзем кебегрәк алар. Аз генә спортта да, аз генә иҗатта да, аз генә җырда да, аз генә биюдә дәгән, кыз гимнастика белән инде. Шул әзәзләп тегене дә, моны дагын малай шулай музыканы бик ярата, сәнгатьне бик ярата. Әле сәнгать мәктәбенә йөрми, әлбәттә, беренче сыйныфта гына. Уйлавымча, икенче елга бирергә кирәктер дип уйлыйм инде. Чөнки төбенә төшеп карасын, башта аныкмы юкмы, аннары үзе кара. Синең кызың бик шундай артистичный инде, ул шундай карап кына торасы килә, курчак кебек. Улыңның әле иҗатта җырлаганын без күргәнебез юк. Ул мине паразировать итә точ-точ. Шулаймыни? Минем бию үрнәкләрен, хәрәкәтләрен сәхнәдә, мимика, бөтен авыз, куллар, движение, карашлар, ул мине түгел паразировать итә. Һәм пародиясы искусственный түгел, а натуральный. Кан. Кан тарта. Һәм ярату. Интервьюларның берсендә мин бәлки әйбәт әти дә түгелдер, балаларга вакытны теләгәнчә сарыф итә алмыйм дип әйтәсең. Үзгәрешләр булдымы? Ул күптәнге интервью ялгышмаса. Бәлки. Мин балаларга, әгәр дә мин Казанда икән, мин алар белән. Алар минем белән банкетта, алар минем белән концертта. Гел көнем, ярты көнем. Нәрсә эшләргә кирәк, алар өчен барсын да эшлим. Аларның менә кызыксынулары белән инде син даими рәвештә. Тапшыруыбызның иганәчесе ЦДМ йорт җиһазлары үзәге сезне уникаль акция белән сөендерә. Товарның киң ассортиментына 70%-ка кадәр ташламалар. Өегезне кулай бәядән яңартыгыз. Ашыгыз, товар саны шикләнгән. Центральный дом мебели йорт җиһазлары үзәге. Адресы Тукай урамы, 115-нче йорт. Рәхим итегез. Соңгы интервьюларның берсендә син әниң турында сөйләгән идең. Сорыйсы килә, ничек аның хәлләре, бүген нәрсә белән яшәп ята, катлаулы диагнозны җиңеп чыккан беләбез без аның, әйме? Бүген ничек сәламәтлеге әниң? Сәламәтлеге әйбәт, авылда оныклар белән, абый белән, абылар белән, гаиләсе белән матур гына яшәп яталар. Ул бит син клипта да төшкән иде. Күптәннән бер ничә ел, 2 ел булгандыр. Сен махсус әниң өчен төшердең бугаймы? Юк, ул ничектер тарих үтмә гомер үтмә, без бит әле яшәп туймаган. Махсус төшерелде, чөнки ул әнинең шул авыртып больницадан чыккан вакытлар гына бит инде, ничектер истәлек дип ул вакытта башта төрле уйлар бит инде. Ул кем әйткән, шуңа күрә мин үзебезнең гаилә белән эшлис килде. Шундый җиңел генә студия нитеп снимать инде. Алай барса да яхшы инде, но теге әлбәттә иммунитет һәр вакыт подвайда. Безнең килен ландыш сразу там уколлар, не дарулар, шалт-шалт. Алай барса да күңеле тыныштыр дип белем бүген көндә. Игътибарны тулысынча биреп бетә алмасак тагын. Һәр кешенең үз гаиләсе мәшәкать бит, теге дөнья кылабыз. Әни кешегә инде янда теге көннәр буе торсаң дагы җитеп бетмәскә мөмкин бит инде. Әни кешеләр. Син менә ул җырны язгач әнигә тыңлатканыңны хәтерлисеңме? Әнкәйм нәүбәр идеме? Әйе. Минем менә күргәнем бар пирамида концертлар залында. Әлбәттә. Әнигә чакырып, анда сәхнәгә беренче тапкыр әнигә тыңлатканыңны хәтерлисеңме ул җырны? Хәтерләмим. Әллә инде сиңа авыр идеме ул мизгелдә? Син аны җөрәт итмәдеңме тыңлатырга? Элегрәк мин дымкаларны әнигә тыңлаталар. Әни добрый икән, димәк, эшләргә кирәк. Әкрен җырларны яратмый, әкрен җырларны тыңлатмый дөрим. Чөнки ул барыбер юк әкрен җырларны яратмый? Юк. Ничек алай? Гадәттә компон ярата бит самак җырлар. Шундый ритмичный җырлар ошый инде.
Ул тагына киринче жазган сан. Синең әнең шулай теге ашкынып яши торган кеше. Һәм шуңа да җиңеп чыккандыр ул бу моментны. Бәлкем. Һәм син менә ул буларак бу моментны шулай ук бик тиешенчә үттең. Ниндидер теге йомшаклык күрсәтмичә, депрессиягә бирелмичә. Ну, беренчән депрессиягә биреп мәгънә юк. Шулай бит инде. Барыбер кич белән кайткач, әни кайткач җылап утырадыр мин көн сайын. Җылап дип инде күңел үлесең бит анда. Көнне буе үлесең. Больницадан кайттың, яни җоклый син үлесең. Дальше ни эшләргә? Кая барырга? Кашып кына врачка дөресен дә беләс килә, теге сорап бит инде. Әни кырыдылар. Ничек, кемгә шалтыратып карыйм, нишләргә соң? Кемнең нинди ситуация булганы бар икән. Әлбәттә, уйлыйсың инде, уйламыйча беренчедә булмый. Но әгәр дә бу ситуацияны аннан соң аңлыйсың, әгәр дә бу ситуацияны җиңел чыгарасың икән, всё, тынычлан, барса яхшы булачак. Син монда кипишава итеп кенә әйбер үзгәргән мөмкин, теге үзгәрә алмый, барса беренче Аллаһ Тәгалә кулында, һәм икенчедән әлеге шир настолько теге развиваться иткән дип әйтегәндә тәндә. Шулай бит инде. Кулны төшермәскә кирәк. Вакытында врачка барырга кирәк. Вакытында беренчегә кирәк. Вакытында мусынарга кирәк, теге сынарга кирәк. Шуңа күрә тамашачылар да әгәр дә андай бар икән инде, әни кешеләрне, әтиләрне инде тынычландырырга кирәк максимально. Аның өчен өйдә утыртырга ярамый. Өйдә утыра икән ул кеше. Всё, ул негативный уйлар уйлап, больницага барып җитмәсә калырга мөмкин. Уже әйме? Шунда. Отвлечься надо. Шәһәрдә икән, димәк, парк калып шәрә кирәк. Көн сайын әз генә булса теге кайдадыр, анда торговый центрга, урамга, шөгыль табырга кирәк. Нинди шөгыль табырга кирәк, ниндидер вниманиены ул әйбердән алып куярга кирәк. Катлаулы вакытлар синең үз тормышыңда да җитәрлек булды бит инде. Мәсәлән, шул ук студияда яшәгән, гел җәяү генә йөргән, мин хәтерлим әле ул моментларыңны синең. Ә менә андый вакытта күргәнем бар. Күргәнем дә, ишеткәнем дә бар. Һәм менә андый вакытларда син үзеңә сине иҗат коткара идеме? Иҗат итү. Ничек менә пессимизмга бирешмәскә? Кешеләргә яраткан шөгылең белән эшләргә. Нәрсә яратасың, үлеп биткән эш, менә табырга кемдер таба алмый бит. Менә шусы проблема. Кемдер таба алмый. Кемдер изләнүдә гел. Ой, менә бу шамый, буенча, андый кеше беренчән ялкау. Җиңел юл эзли инде. Җиңел юл эзли. Табам ди икән, аның яраткан эшен инде ул белә. Ул балачактан да килә. Нәрсәдә ул разбираться итә, шулай бит инде. Просто бер нәрсә турында уйламыйча, шуның белән шөгыльләнергә кирәк дип беләм. Вакыт әзрәк үтүгә син результатлар күренә башлый. Менә бит. Дөрес түгелме? Син дөрес, әлбәттә дөрес. Ә синең эшен яраткан эш ул җырлаумы, әллә язумы? Киләр язумы? Икесе дә. Икесе дә. Ну, җыр иҗат итеп үзеңнең җырыңны тамашачыга син таныта аласың икән, бәхет түгелме? Икеләтә инде ансы. Әйе. Ә бүген синең репертуарда ничә проценты үзең язган һәм күпмесе авторлардан килгән җырлар? 98%. Бөтенесе дә. Бөтенесе дә. Син аны кайда язып өлгердең диясе килә. Ә килеп чыккан җыр нинди ул? Иң беренче җырым беренчеләрдән дип әйтим инде. Миңа Тухфатуллинга биргән, ничә төр чыгармады ул. Гомремнең көзе ярагал дигән. Аннан соң Тургайлар, тургайлар, тургайлар. Аннан китте, акшамырты чәчкәсе инде. Бүген эстрадада синең җырларың шулай ук популяр артистлар да башкара иде. Хәзер инде син башка язмыйм дисең. Шундый момент бар тагын. Кайберсе ишетә белми, аранжировка вакытында ди була. Дымка җибәрәсең бит версия. Син аны кем яза инде скелетын күз алдыйсың. Примерно ул сәхнә ничек яңгыраячак, аранжировка буенча даган, стилистика буенча даган. Даже кешенең артистның примерно нинди движениялар эшләгән, кая пауза булачаган, автор инде аны күрә язганда. Әйме?
Сен жиберәсең шул җырчыга дымканы. Ул аны күрә алмый. Ул дымканы просто аша да тыңлай. Килешеп бетмәс кебек. Һәм тәмен аңламый. Хәтәмен аңламый. Мин бит инде аңар аңлатып тормыйм. Менә бу монда булай булачак, монда булай булачак. Нәрсәгә мин аңлатып кына әгәрдә Әгәр үзе аңламый. үзе белми ул, аңа нәрсә кирәк икәнен. Сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Җыр язу һәм шигърият алар да бит әле аерыла. Эстрада өчен язучы кешеләр ничек әз дип уйлыйсың? Элекке буындан турга ярамый. Аларга туры килергә тиеш бу көндә җыр тексты. Яшь буынга да туры килергә тиеш. Дөнья күләм яңгырарга тиешле җыр, татар җыры нинди булырга тиешле? Син җырлар язучы кеше буларак, ничек уйлыйсың? Дөнья күләм? Әйе. Минем беләсеңме, бик нык ишетәсем килә, мәсәлән, Димаш бит инде үз телендә җырлый, Казак телендә. Казак телендә үз телендә. Һәм дөнья тыңлый. Мәсәлән, Таркан үз телендә җырлый, һәм дөнья тыңлый. Ишетәсе килә шундый татарча җырны, һәм шулай ук дөнья тыңлаган. Ничек уйлыйсың? Ул җыр туармы икән? Ул җырны тудырга була бүген дә иртәгә дә. Әйме? Шулык башка шулык Таркан алсак тагын, аның өстендә 4-5 продюсер эшли. Бер җыр өстендә 4-5 продюсер эшли. Сез турыда бик яхшы беләсез дип уйлыйм. Аның өстендә 3-4 композитор эшли һәм текст авторлар эшли. Бу инде целый 20-30 кешедән студия эчендә генә 30-20 булсын. Студия эчендә генә торган кешеләр. Монда Илнат берүзе яза студияда. Монда Илнат студияда җыклый. Берүзе яза. Яши. Күрсәтегез менә берәр продюсерны татарда. Яхшы, достойный берәр продюсер. Бармы? Менә дөнья күләмендә чыгарга, хотя бы Россия күләмендә чыгарга. Зур проект андый кешеләр. Шул Таркан кебек минем уйлавымча. Ул просто сезнең белән минем кебек кеше генә түгел инде, ул целый проект. Аны күпмәр дәрәҗәсе алар дәүләт канат астында. Шулай бит инде. Алар ярдәм итәргә мөмкин, шулай ук продвигать, чтобы барш төректә шундый җырчы безне белсеннәр, безне күрсеннәр. Ничә шәр кеше эшли, целый команда эшли. Алар барсы да бик зур финанс беренче рәттә. Ягъни бездә андый җырның тумавы әлеге дә баягы белгечләр җитмәү һәм финанслар җитмәү белән бәйле. Ул җыр бардыр дип та уйлыйм татар эстрадасында ничек юксың. Тумага белмибез генә без аны. Юк, ул бардыр, һәрбер җырны алсаң, аны дөнья күләменә чыгарып була бит инде. Таркан бит инде бер җыр белән генә чыкмады, берничә җыр. Достойный аранжировщиклар бездә. Әгәр дә чагыштырсаң башка регионнар белән, без Россия эстрадасын куып барабыз дөресен әйткәндә. Ну шулай ук анда целый команда эшли. Продюсерлар, компаниялар. Монда гастрольгә чыгарга биш табылмый. Монда гастрольгә чыгарга биш табылмый. Целый компаниялар, компания эчендә ничә шәр продюсерлар менә ул Россия артистлары. Но сәхнәдә бит бизәлеш ягыннан да, музыкантлар ягыннан да, мин әйтмәсәм татар эстрадасының артистлары ким дип. Аранжировка ягыннан да. Анда бер 10 ел элек нинди аранжировкалар ия. Әйе. Хәзер эстрадан ди аранжировкалар. Бу бит инде үсеш. Безнең эшлисебез килә. Аранжировщикларның эшлисе килә. Татар җыр сәнгатен күтәрәсе килә, ишеттерәсе килә. Ни өчен русча җырлар язасың диләр. Ни өчен урыс телендә җырлыйсың диләр. Мин Россиядә торам беренчедән. Нинди телдә җырлыйсым килә, шуны җырлыйм. Миндән урлап алып җырлаган җыр түгел ул. Мин шулай эшлисем килә. Инглиз телендә, бәлки башка телдә җырларны киләчәктә ала берсәм. Әгәр килеп чыкса. Шуңа күрә ул сәнгать. Ул киртәсез барга тиеш. Үзеңне дир клеткага салып ярамый. Бу булай әйтте, теге әйтте, ярамый, нәрсә ярамый? Ярый. Барса ярый. Но сен уровеньга чыгарып, достойно башкаргана, яхшы аранжировкалар белән, яхшы клиплар белән более-менее.
Аның турыда түні буе сөйләшеп утырырга була, һәм мин яратам. Әйе, төне буе сөйләшеп утырып, Һәр кешенең үз фикере бар һәр бит. кешенең барыбер дә үз фикере булып калырга мөмкин, әйе. Чыннан да шулай. Бәлкем килешмәссез, белмим. Юк, мин бит беләсем килә, менә син бу өлкәдә ажгырып эшләп торган көчле музыкант буларак, синең фикереңне беләсем килә, шуңа күрә сорыйм. Анда бик күп моментлар. Анда таргетирование. Анда клип, съемка. Бүген син эстрадада кемнәрне тыңлыйсың үзең? Татар эстрадасында. Берсен дә тыңлайм. Илназарны тыңлый алам. Как музыкант бик көчле. Яшә күңелемдә, яшә йөрәгемдә, яшә сөю булып, тормыш күкләремдә, яшә балкын урла, яратудан таныма, син минеке җаным, аңла, аңла, аңла. Ә сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.ru сайтында таныша аласыз. Синче беләсең, менә синең хитың тудымы икән, юкмы икән? Мин эшләрсең дип үмитләнәм. Ә мин нинди җырки? Синең җырларың бөтенесе бер тирәдә кебек. Күңел халәтенә туры килә торган. Ну чыгарып торырга. Бөтенесе дә хит була алмыйлар. Шулай ук яшьлек язым ул. Аны онытылыр дип уйламыйм мин. Акшамнар чәчкәсе. Без барыбер үскән саен кемдер әйтәне, ой, барыбер кайчан да булса мине сагынып тыңласа, анда күп әләк. Һәрбер сансаң да аның үзенең тамашачы бар. Хит дигән сүз ул бик зур сүз бит инде. Әйе. Ә миңа калса, менә без хәзер бик сагынып сөйлибез безнең балачактан Иванушкиларны, Иванда кемнәрдә Руки Верхлар, кемнәр бар иде соң әле диясең. Һәм менә хәзерге урта буын сагынып сөйләячәк җырлар арасында синең җырларың да бардыр кебек миңа тоела. Шул ук син минем яшьлек язым, анда башка җырлар. Шулай булса, мен картаймыш көнемдә 65-70 яшьтә инде брутальный шулай креслога утырып бәхетле музыкант булып, булай крутойлар кебек, әйе, крутойлар кебек. Лепслар кебек. Әгәр дә кеше сөйләсә шулай ул вакытта яшьләр урта буын. Бәхет шул була инде. Без Илнатның җырларында үстек дибеме? Ничек уйлыйсың, киләчәктә Илнатның үзгәрерме икән менә яше арткан саен репертуары, үзен тотышы сәхнәдә? Әллә үзгәрмәс икән? Репертуар ягыннан белмим, әгәр дә ул шулай эшләнгән икән, шулай биргән икән. Бәлкем мин бит әйтә алмыйм, мин киләчәк. Сәхнә кырында күп әләк дип җырлайсың. Кебек инде 2-3 елга план корып яшәп алмыйсың. Хәзер яши алмыйм түгел, яшәп булмый. Бер атнан нәрсә була? Бүгенге көн иртәгә ярамый хәзер яшендә. Әйе, бер атнан нәрсә буласын белмибез бит. Шуңа күрә мине уйлавымча чакырырсыз тапшыруларга, шул вакытта инде без анализлар ясаячакбыз белән. Ул вакытта татар телевидениеләре эшләп торып, татар теле булып торып, татарча җырларны тыңларлык кешеләр булып торсын иде инде. Әйткәнчә бездән генә безгә эстрада дип карыйлар бит инде. Эстрада җыр булмаса, бию булмаса, эстрада булмаса, белмәйм. Телевидениеләр булмаса, татар телевидениеләре. Но без үзебез генә шул. Мин алым синең нәрсә турында әйткән. Шуннан да менә безне сезне дә хәзер телевидениедә ниндер җиңел юл дип карыйлар. Ә ул бит бер дә алай түгел. Һәм иң кызыгы әле ул телне кулланылышта тоткан иң зур әйберләрнең берсе җыр бүген. Мин әйтәм инде, иртән торам да Аллаһка шөкер, миңа Аллаһ Тәгалә күпме дәрәҗәдә күпме талант биргән.
Әзрәк җырлый беләм, әзрәк бии беләм, әзрәк сөйли беләм, әзрәк аралаша беләм. Шушы биргән әйберемне югалтмыйча, күбрәк тамашачыга язылган, язган җырларымда ишеттерергә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Менә һәрберебезнең бит инде озак яшисе килә, бәхетле яшисе килә, үзең яраткан эшең белән шөгыльләнеп яшисе килә. Җиңел заманада яшәмибез бит инде, барыбер теге үзенең авырлыклары бар. Чагыштырасың бит инде балачактагы вакыт белән хәзерге вакытны. Һәрбер кешедәге үзенең юлын тапсын. Үз юлын табып, яраткан эше белән шөгыльләнеп, бер-береңә поддержка булып, поддержать итеп, син артист дип кенә карап түгел инде, теге син анда журналист дип кенә әзрәк дәүләт канаты астында да күпмәр дәрәҗәдә теге үзебезне ничектер кирәкле итеп тоеп яшәргә соң киләчәктә дәгән. Чөнки без барыбыз да бер үк эшне эшлибез, ул татар теле, татар сәнгате. Бүгенге көндә минем уйлавымча дин һәм сәнгать. Гомумән теге әйткәндә татарлар өчен минем уйлавымча без бик зур эш эшлибез дер кебек. Яшисе килә бит инде, үзебезнең телдә үсәсе килә, үзебезнең гореф-гадәтләрне югалтмыйча, сәнгатебезне югалтмыйча шулай итәсе килә. Эшлисе иде. Эшлисе Килгәндә эшлисе иде әле. Яшисе иде әле. Туган телдә иҗат итәсе иде әле. Син әкрен генә мине йомгаклау этабына үзең алып кирип китердең. Бик зур рәхмәт беренчедән ТНВ каналына һәм Лилия сиңа. Уңышлар телим. Сезнең командага да, сиңа да иҗатыңда. Безнең яшьләрне чакырып торган өчен киләчәктә шулай бергә тамашачыны һәрберебезгә дә үзенчә сөендереп торгасын. Һәр кешенең үз эше, концертларда күрешеп торган насыйп итсен киләсе көннәрдә. Үзегезне саклагыз. Уңышлар, иҗатың гөрләп барсын. Заманча менә шундый тәмле, матур итеп эшләүче кешеләр бездә кызганычка каршы күп түгел, һәм аларның берсе син. Уңышлар сиңа. Зур рәхмәт. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Бездә кунакта автор башкаручы Илнат Фархуллин булды. Ә безнең иҗат төркеме сезгә рәхмәтен белдереп, бер атнага саубуллашып тора. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез, бер атнадан кабат күрешегез.